Кеше күңеле әллә нишәмә төрле кыллы оркестрны хәтерләтә. Тыңлап карыйсы, беләсезме, кайда барып, барында хисләнеп тыңларга була. Чәчәк аткан гөлдәй илдә, матур да, гүзәл дә җирдә, тәрбияле халәттә була торган ил. Үгет нәсихәттә, янган йөрәккә сихәттә театр. Театр сәхнәсе. Спектакльләр карап хушланабыз. Актерлар белән бер дулкынга киленәбез. Бер образлар кичерешендә калабыз. Рәхәтләнеп кайтабыз. Дөрес аңлыйсыз, бүген сүзебез театр белән бәйле. Героебыз да шул тарафтан. Сәлам телеканалы дулкыннарына килгәнсез. Шундый хозурлыктабыз бүген Агыйдел буенда. Безнең белән бер күңелдә булыгыз, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Тапшыруның чираттагы кунагын ихлас тәкъдим итәм. Хәерле сәгатьтә дип дәшәм сезгә һәм Гөлназ сиңа. Инде кайгашта күрдек, белдек дисездер. Әйтеп үтәсе килә, рәхәт кичерешләрдә. Нур Татар дәүләт театрының беренче көннәреннән башлангыч чишмәсенең башы буларак та күпме 70-кә якын рольләргә җыр моңың белән, дәртең белән, сәнгати күңелең белән илһам бирүче дә. Шулай ук Русия театр әһелләренең берлегенең Башкортостандагы билгеле Нур театрдагы вәкиле дә әле күптән түгел генә Башкортостанның халык артисты исеменә лаек булучы да. Алай гына да түгел, үзенең матур юбилеен каршы алып, балкышлы мизгелләр кичереп яшәүче дә без яраткан, сез яраткан Гөлназ Мөхәммәдиева. Гөлназ, әйдә башлыйк әле шул сораудан. Мин юкка гына түгел, синең бу елдагы кичерешләреңне үсендереп, әнә кышлар сайрый үстереп җибәрәсем килде. Шуңа беренче сорау, әлбәттә, нинди кичерешләрдә яши Гөлназның күңеле, шул кадәрле матур билгеләрдән. Шуннан да бик дулкынландыргыч мизгелләр, бик матур мизгелләр кичердем. Әле дә канатланып, балкып, иҗатымны дәвам итәм. Шуннан да бу матур исемнәр алу, синең хезмәтеңә лаеклы баһа бирү, ул мәртәбә генә түгел, ул бик зур җаваплылык. Һәм мин инде ниндидер канатланып, күктә генә очып, үземнең элек эшләгән эшләрем белән куанып, шатланып кына яшәмим. Киләчәккә якты өметләр, якты уй-хыяллар белән яшим. Һәм һәрбер сәхнәгә атлап чыгуымны иң беренче көнне сәхнәгә, театр сәхнәсенә аяк баскан кебек дулкынландыргыч мизгелләр кичереп атлыйм. Синең өчен бакалы, куш тирәк, әти-әниең гаиләсе, гаилә моделе, дөрес әйтәмдер. Әниең беренче укытучың, шулай ук җырлы гаилә, хәтта ансамбльләрегез белән, үзегезнең чыгышларыгыз белән, гаилә белән бергә Газиз Әлмөхәммәтов конкурсларында җиңүчеләр булып киткән, инде артабан үзең дәвам ит әле. Тәүге алган адымнарыңнан җыйган көч тарафлары Бакалы якта. Мин Башкортстаныбызның иң гүзәл төбәкләренең берсе булган Бакалы районы Куштирәк авылында туып үскәнмен. Һәм үземнең менә әле минем булмышым нинди, характерым нинди, минем тормышка карашым нинди булуы, ул минем гаиләмнән, ул минем нәселемнән килә, ул минем канымнан килә. Мине гаиләдә һәр вакыт
кешеләргә карата яхшы мөнәсәбәттә булырга, кешеләрне яратырга, кешеләргә ярдәмчел булырга һәм инде матур күңелле, матур хисле кеше булырга өндәп үстерделәр. Шундый тәрбия биреп үстерделәр. Һәм минем Чишмәбашы чыннан да гаиләмнән килә. Минем гаиләмдә җырлы, моңлы кешеләр бик күп булган нәселебездә. Минем әтиемнең әтисе тальян гармунда уйнаган. Әниемнең әнисе үз куллары белән курай ясап, курайда моңланып уйный торган булган. Һәм әнием бик матур моңлы тавышлы иде. Әтием дә бик сәнгать дөньясына гашыйк, хисчән кеше иде. Ул шигырьләр яза иде. Минем абыем бик матур моңлы тавышлы иде. Менә гаиләмдә күргән барлык сәнгатькә булган сөюем, кешеләргә карата булган яхшы мөнәсәбәтемне туплап үскән, әби-баба тәрбиясен күргән, шундый бәхетле балам мин. Әнием миңа һәр вакыт әйтә торган иде: "Балам, сиңа җан сәхнәдә керде. Син сәхнәдә булырга тиешсең." Һәм мин әнием инде сугыш еллары баласы һәм аңа профессиональ сәхнәгә чыгып балкырга насыйп булмаса да, ул үзешчән сәнгатьтә балкыган йолдыз булды. Һәм аның әйткән сүзе шул: "Балам, син минем тормышка ашырып бетермәгән хыялларымны тормышка ашыру өчен профессиональ сәхнәдә минем әйтеләсе сүзләремне, минем җырланасы җырларымны, моңнарымны син халыкка өләшергә тиешсең", дип шундый миңа васыять әйтте. Тәүге роль. Иң беренче, син инде белешмәләр аша укытучыда буласың килгән. Яхшы һөнәр бит инде, дәрәҗәле һөнәр, табиб та бәлки булырмын дип, әмма ләкин син сайлагансың бу һөнәрне мәңгелеккә, гомерлеккә үзеңнең яраткан хезмәтең итеп. Һәм ничек килде менә бу сиңа канат бирдеме тәүге Мостай Кәримнең Айгөл роле? Әллә инде син алданрак сиздеңме, син театр юлына китәргә тиешсең, җырлы, матур рольләрне уйнап, кайчан үзеңне шулай җитештердең? Ул гаиләдән килә торгандыр дип әйтәсем килә. Чөнки әтие белән әнием җитәкләшеп сәхнәдә образлар тудырган кешеләр. Алар үзешчән сәнгатьтә спектакльләр уйнап, матур-матур образлар гәүдәләндергән кешеләр. Каннан килә торгандыр инде. Ул бер көн эчендә генә менә мин артист булам дип уйлыйсың да, һәм дә инде син артист булып китәсең дигән сүз түгел бит. Ул еллар буена тупланып килгән сәхнәгә карата булган сөю, мәхәббәттер инде ул. Нур Тутар дәүләт театрының башлангыч, мин әйтеп киттем инде беренче көннәреннән, син инде чынлап та үзеңне сизәсең, син анда ветеран буларак инде хәзер җитешеп килгән генә түгел, инде барсың дип әйтәсе килә. Ни ул сиңа без яраткан Нур театры сәхнәсе булмас? Нур театры ул минем язмышым, ул минем булмышым, ул минем тормышым. Беренче көннәремнән үк менә кулыма диплом алганнан бирле мин Нур театрында эшлим. Ул минем туган йортым кебек
якын җирем. Чөнки мин анда күпме кичерешләр, күпме хис-тойгылар, күпме язмышым белән бәйле әйберләр кичердем. Мин анда шатландым да, еладым да, кайгырдым, хәсрәтләндем дә. Шунда күпме рольләр, күпме образлар тудырдым. Нур театры ул минем өчен күңелемдә бик зур урын алып торган җир. Нур театрына килә-килә, Нур театрында яши дип әйтәм инде, эшлим генә дисәң дә дөрес булмас. Синең инде иңнәреңдә шундый матурлыклар бар. Ул конкурслар. Сине Гөлназ Мөхәммәдиева итеп таныткан. Рольләр белән берәттән Нәүрүз гүзәле, кыскача ишетеп китәсе килә, Татарстанда үткән Гыйффәт Туташ, һәм инде күптән түгел генә республика телеэкраннарында үткән Йөрәк сүзе. Бу конкурслар хакында Гөлназ. Ни бирде алар сиңа? Беләсезме? Мин бит әле артист кына түгел, мин кичкенә вакытымнан ук спорт белән шөгыльләнүче кеше. Спорт минем күңелемдә шундый хисләр, шундый ныклык тәрбияләде. Үз каршыңа куйган максатлар, беренчедән үз каршыңа максатлар кую һәм шул максатларга ирешү, үз өстендә һәрвакыт эшләү. Конкурслар, бәйгеләр, алар үзеңә ниндидер нәтиҗә ясау, үзеңнең ныклыгыңны, үзеңнең сәләтеңне, үзеңнең нәрсә булдыра алганыңны барлап, күңел кылларын чирттереп, үзеңнең мөмкинчелекләрне тикшереп карау. Һәм минем фикерем шундый, артист халкы бигрәк тә инде, ул бер вакытта да тукталып калырга тиеш түгел. Артист булган кеше ул һәрвакыт үз өстендә эшләргә тиеш. Конкурслар һәм бәйгеләр ул шул үз өстендә эшләүгә этәргеч булып тора. Җәйнең язма туртаңнарында, җангарәхәт идел ярларында, чык җәмәл миләш яфрагында, ялмаялар гөлләр булында. Рольләр 70-кә якын дип әйттек. Син кирәксә, әйткәнсең хәтта булай дип әйткән Гөлназ. Атны кушсалар ат булып уйныйсың, этне кушсалар эт булып уйныйсың дигәнсең бер җирдә. Бирелгән икән роль, син аны уйнарга тиешсең. Минем күрүемчә син килештерәсең комедия рольләрендә, лирик рольләр бигрәк тә якын, чөнки син җырлап уйныйсың рәхәтләнеп. Шулай ук инде синдә драма, ишең тулы, күңелең тулы, алар барысы да кайсысы синең алданырак. Нинди рольләрең бигрәк тә сиңа менә монысы чын-чынында фәкать бөтенләй үзем булып китте инде дигәннәре. Артист өчен һәрбер роле тудырган баласы кебек. Һәрберсе кадерле. Чөнки бер рольне да син бер көнлек кенә итеп, бер айлык кына итеп чыгармыйсың. Син аны күңелең, йөрәгең аша үткәреп, халыкның күңеленә, йөрәгенә барып җитәрдәй, аның ниндидер язмышындагы булган сорауларга җавап алырдай итеп, шундый итеп чыгарырга тырышасың. Һәм әлбәттә күңел биреп эшләгән эшеңне югалтасы килми, һәм ул һәрберсе дә кадерле. Менә шул тиклем кыен вакытлар булар. Спектакльләрне, рольләрне бит инде гомер буе уйнап булмый. Спектакльнең гомере 5 ел булырга мөмкин, 10 ел булырга мөмкин. Һәм шул спектакльләрне репертуардан алганда шул тиклем күңелгә кыен була, шул тиклем авыр була. Әле менә шушы көннәрдә генә Җизнәкәй спектакль турында әйтеп үтәсем килә. Шушы көннәрдә генә Җизнәкәй спектаклен уйнап халыкка күрсәткәнебезгә төп-төгәл 15 ел булды. Менә уйлап карагыз әле, 15 ел чыгарган ролемне мин бүгенгедәй сәхнәгә беренче тапкыр чыккандай кебек үк булмаса да, шул дәрәҗәдә халыкка илтеп җиткерергә тырышам. Менә шулай үзебезнең халык җәүһәрләре булган, үзебезнең яраткан геройларыбызның, образларыбызның язмышлары аша кешеләрнең күңеленә кирип урнашырга язсын. Кешеләрнең күңелләренә син күптән кирип урнашкансың, әмма синең үзеңнең күңелеңә якынлашасы килә, Гөлназ. Син тормышта ике сүз белән үзең турында ничек әйтә аласың? Син кем тормышта? Мин бик гади кеше.
кешеләр белән аралашучан кеше. Йортымда газиз әни, яраткан тормыш иптәше, туганнарым өчен якын туган, туганлык хисләрен бик нык хөрмәт итә торган кеше. Шуның өчен әйтәм бит, менә гаиләбездә кешеләргә карата булган, якыннарыбызга карата булган, хезмәтебезгә карата булган хисләребезне якты итеп тәрбияләделәр. Һәм шул хисләрне күңелемдә саклап, матур итеп гомер итәргә тырышам. Adашма, зинһар, адашма, бураннар арасында. Синсез калам бугай инде, бураннар аркасында. Буран дулый, буран танымый, бураны шундый көчле. Аппак буран эчләреннән килеп чыгар исем төсле. Буран дулый, буран танымый, бураны шундый көчле. Аппак буран эчләреннән килеп чыгар исем төсле. Үзеңнең өйдә булган эшләреңдә һәм гаилә тормышындагы вак мәшәкатьләреңдә барысы да бергә булганың, әлбәттә сине ярты җаның белән бәйле гаиләңә киләбез. Әлбәттә ансы хакында әйтеп үтәрбез. Ә инде менә мәхәббәт кичерешләре, сәхнәдә, рольләрдә уйнаган вакытларда Гөлназ үзе уйный, ә үзе үткәннәрдән кемне уйлый икән дисәләр, сагынганнар бармы, калганнардан тәүге сөю хисләре еракларда калдымы синнән, әллә инде булды да сүндеме син? Шын артистның сәхнә артындагы йөрәк тибешен тыңлап үтәсе килә, дуслар. Ул тәүге хисләр бала чакта була бит инде. 1-нче, 2-нче, 3-нче класстан ук ниндидер матур хисләр, тойгылар ярала кеше күңелендә. Ул безне өйрәтә торганнар иде. Укыган вакытта менә минем укытучым Габдулла Гыйләҗев, Габдрахман улы Гыйләҗев. Ул һәр вакыт әйтә иде: "Сез һәр вакыт кешеләрне күзәтеп йөрегез. Матур хисләрне үзегезнең күңелегезгә, үзегезнең җаныгызга сеңдереп барыгыз. Ул сезгә рольләр башкарганда бик кирәк булачак" дип. Һәм әлбәттә артистларны җилбәзәк кешеләр дип уйлау да мөмкин. Менә ул бүген бер партнер белән мәхәббәт хисләрен аңлашып уйный. Икенче көндә икенче партнер белән мәхәббәт хисләрен, тойгыларын аңлашып уйный дип. Ләкин һәрбер кеше үз күңелендә үзенең мәңгелек гомерлек сөйгән ярына булган хис-тойгыларын матур итеп саклап тотадыр дип уйлыйм. Әлбәттә, ул бит безнең эш. Ул эш. Мәсәлән, ашнакчы, ашарга пешерүче, ул ашарга пешергәндә нәрсә турында уйлый икән? Нинди хис-тойгылар кушып пешерә икән? Шуның өчен менә артист халкы инде, әлбәттә, мин ул хис-тойгыларыма булган партнерларыма мин аңа эш дип карыйм. Кайсы кеше инде үзенең партнерларына мәхәббәт ялкыны белән янып та китүчеләр бар. Гаиләсеннән китеп башка гаилә коручылар да бар. Гөлназ безнең роль уйный, образга кирип китте. Сәхнәдәге уйнаган рольләрдәге мәхәббәт карашын буякларга төби. Ә минем барбыр да беләсем килә, кемне уйлый. Әлбәттә, исем шәрифләрен әйтмәскә дә кирәктер. Бармы синең ераклардан калган сөю сагыңны саклаган, яшьлегеңнең хатларын, мәңге җуелмас аклы-каралы фотосурәтләрдә калган берәрсе, әллә бөтенләй гамәлдә син образларда гына калды, һәбигә кайткач фәнир генә калды. Башка юк. Беләсезме, образ буларак ул бәлки кайдадыр күңел түрендә яши торгандыр. Ләкин мин гомерлеккә сайлаган ярыма, яраткан сөекле фәниремә гомерем буена тугры булып калдым һәм менә безне шулай итеп тәрбияләделәр гаиләдә. Әтием дә әнине гомерлеккә сайлап, аны үзенең алихәсе итеп яшәтте. Әнием дә әтине гомерлек яры итеп сайлап, алихәсе итеп, бер-берсенә карата булган изге сөю хисләрен саклап яшәделәр. Һәм менә сез алдарак әйтеп үттегез бит, гаилә
Модель. Әти әнидән күреп үскән модельне мин сакларга тырышам. Гаиләдә 2 бала үскән. Әйе. Улы армиядан кайткан. Ошаганмы? Кит инде. Гөлназга карасаң, кызлар кебек, армия сафларынан кайткан улы бар. Аллага Кызның матур итеп пилмәннәрне бүгеп торганнарын Инстаграмнарда күргәнебез бар. Шундай балалар бәхете. Сәхнәдә бер роль, гаиләдә роль, әни роле, тормыш иптәше роле. Гаделлек, тәрбия, матур мөхит хөкем сөргәне күренеп тора. Димәк инде бәхет сере нидә дип сорасаң, Мин бәхет сере гаиләдәдер дип әйтер идем. Гаиләңнең бәхетле булуы, балаларыңның бәхетле елмаюы, әтием, әнием дип üzülеп торган балаларың булу бик зур бәхеттер. Чөнки без үзебез өчен генә яшәмибез бит. Менә безнең әти-әниләребез дә балалар өчен яшәгән. Без дә балалар өчен, безнең якты киләчәгебез өчен яшибез. Һәм әлбәттә бәхетле әни, бәхетле хатын, бәхетле бала булып кына калу түгел. Минем бәхетле дәвани дә буласым килә. Yalan təpiyir idik Bala şaqda yalğa qanında Dulqını kilip yalıb gitə İz qaldırmı yürgən yolunda Qım səğəti Ağa ömürlər biz Ağa durmuş mizgillər Kaderlerin bilmeybiz Kaderlerin bilmeybiz Гөлназ, әнә кышларда амин дип торалар син сөйләгән вакытта. Шундый матурлыклар әлбәттә сәхнә бер йортка кайту икенче, пәрдә ябылгач, анда хәрби күңелле фәнил көтә. Шулай бит инде. Барыбер да салкын җилләр искән аралык булмадымы? Хыянәтләргә сезнең гаиләдә нинди караш? Аннары бит әле артист халкын гына сөйлиләр дә. Көтә көтүк булдым. Инде мин ул актриса хатынымны дип, кайбер егетләр йөртеп кенә читкә дә китеп алалар. Андый җилләр кагылмадымы гаиләгезгә? Гомумән бер-берегезгә шул кадәрле ышанасызмы тормышта? Аллаһка шөкер димен. Бер-береңә карата булган изге хис-тойгыларны, сөюне саклап калырга кирәк. Аны саклап калыр өчен бер-береңә карата бик нык ышаныч, зур ышаныч булырга тиеш. Менә элек-электән гаиләдән килгән тәрбия буенча без бер-беребезгә шул тиклем ышанып, шул тиклем бер-беребезне яратып яшибез. Ул инде гаилә булгач ниндидер сүзгә килүләрдә булырга мөмкин. Ниндидер аңлашылмаучанлыкларда булырга мөмкин. Шул вакытта үз-үзеңне кулга алып, бер-береңә юл биреп, бер-береңә юл куеп, бер-береңнең эшен аңлап яшәргә кирәк. Шул вакытта гына тырышып, гаиләм яшәсен өчен дип яшәгәндә генә тормышың алга барадыр дип уйлыйм. Арага кирүчеләр булмадымы? Тапанучылар булмадымы? Тыпыршынучылар? Арага кирергә тырышучылар булгандыр ул. Ләкин минем ышанычым, тормыш иптәшемә карата булган ышанычым шул тиклем һәм аңа карата булган сөюем шул хәтле көчле һәм шул мәхәббәт ялкыны аларның барсын да читкә этәргәндер дип уйлыйм. Әле бигрәк тә этәрелеп куйды кебек инде. Менә көн дәвамында теге якта утыралардыр. Без дә шулай яшәгән кебек без инде. Менә актриса булгач актриса, әнә ничек дип сөйләп күрсәтә. Көн дәвамында яратуыңны, мәсәлән, ул сиңа берникадәр белгертү нидән гыйбарәт? Ничек менә сез бер-берегезгә күрсәтәсез? Игътибар. Игътибар. Безнең гаиләдә игътибар. Менә минем тормыш иптәшем хәрби кеше булганлыктан, ул инде көндә минут саен шалтыратып, мин сине яратам, мин сине сөям, хәлең ничек, шулай дип сорау түгел, ул үзенең эше белән шуны билгели. Үзенең эше белән күрсәтә. Балаларга карата булган, миңа карата булган хәстәрлеге, йортка карата булган игътибары, ул үзенең шул тирән хис-тойгыларын ниндидер һәрвакыт чәчәкләр, бүләкләр белән генә мин сине яратам дигән сүзләр белән генә түгел, ул эше белән күрсәтә шул үзенең яратуын һәм игътибарын. Менә хәзер инандым инде. Бер аралыкта, бер тапшыру вакытында Сәвия апа Сираева, барыбыз да хөрмәт иткән Гөлназ хакында бик акыллы актриса дигән иде. Кадеренә төшерик әле. Моңа инандым инде. Нинди генә
әзрәк шетерек шеметтерә торган сорау бирсәм дә, аның арасыннан акылы белән килә дә керә. Бу рольләргә мин сәхнәгә менеп, сәхнә тормышында булган Гөлназны hiç kine de burşuya almayayım kebek, qalamda koyam, özünüz de sizip durasızdır. Televizor qarawçılarыбыз. Gülnaz, sen bulay dep әйткәнсең, ул синең девиздырмы? Алга куйганыңдырмы? Мин тормышта көрәшче. Тормыш бит ул үзе зур көрәш. Кеше туганда ук яшәргә тырышып көрәшеп туа дөньяга. Һәм һәрбер адымың синең ул көрәш кебек. Кай вакытта менә хәлеңдә бик булмай. Кай вакытта кешенең ширләгән вакыты да була. Ләкин шул көрәшеп, тырышып, шул шир белән көрәшеп, шул синең кәефең булмаулык белән көрәшеп син сәхнәгә чыгасың. Минем фикеремчә, тормыш ул үзе бер зур көрәш мәйданы. Ул бит барысы да якты гына, барысы да ак кына, барысы да пак кына түгел. Синең эшләгән эшләреңә аркылы таяк кыстыручы, матур гына әйләнеп барган тәгәрмәшеңә таяк кыстыручылар да бик күп була. Һәм шул вакытта инде үзеңне кулга алып, матур итеп көрәш юлыннан алга атларга кирәк. Салкын җилләр исә, өметемне телсә, арып таласам барыр юлымда. Сине алсам искә, күз алдыма килсәң, көч уяна яшәү җырымда. Сине алсам искә, күз алдыма килсәң, көч уяна яшәү җырымда. Актрисалар, актерлар арасында бер-берсенә карата көнләшү дә бар. Бүленгән рольләр бирелгән, режиссерның игътибары төрлечә булып китүләрдән дә әлбәттә. Булдымы синең үзеңнең сәхнә рольләрең аркасында көнләшүчеләрең коллективта? Әлбәттә, алган рольләрең уңышлы чыкса, җырлаган җырларың моңлырак булса, кигән киемең килешлерәк булса, гаиләң синең бәхетле булса, яшәр җирең булса, синең тормышта барса да алда гөл кебек булып күренә дә кеше күзенә, һәм ул кеше сиңа көнләшеп карарга мөмкин. Ләкин мин ул кешеләргә бәхет теләр идем. Үзләренә зур бәхет теләр идем. Кеше бәхетле булса, үзенең эше гөрләп барса, ул бер вакытта да көнләшми. Акыллы кеше булса, ул синең тырышлыгыңа, ул синең эшләгән яхшы эшләреңә карап соклана һәм үзе дә синең кебек яхшы булырга тырыша. Гөлназның сүзләрен тыңлап утырам да, күбесе вәгазьләргә дә шап китәләр. Шундый яшькә кереп барабыздыр, шундый яшьләргә китеп барабыз күрәсең, чөнки дә шулай булырга тиешбез, булай булырга тиешбез һәм күбесен булдыра алмыйбыз, ләкин барыбер тиешбез, шулай тәрбия шулай биргән. Шунда да Гөлназ Бәхмәт Фатихов булай дип әйтте, синең турдагы бер тапшыруда 15 ел буена Каман шул 15 ел элек тектерелгән киемнәргә сыя алабыз дип. Карагыз әле бүгендә Гөлназга. Аның әле 30 ел элек теккәненә дә сыябыз, Аллага шөкер. Искитәрлек гәүдә, торышы гәүдәңнең сулулыгың, инде шибәрлек хакында әйтеп торасы түгел. Телевизор караучыларыбыз аны булай да күрә, сәхнәләрдән дә диетамы нидән гыйбарәт, конституция белән генә булмый, үзеңне тотасың, сәхнәнеке итеп, ничегрәк килешеп яши Гөлназ үзе белән. Ышансалар ышанырлар, ышанмасалар ышанмаслар, ләкин бер вакытта да гомеремдә диета тотканым юк. Мин эштән кайтам да, төнге 12дә рәхәтләнеп торып, каймак белән аппак ипигә каймаклар ягып, итләр белән ашлар ашап, тәмле баллы чәйләр эчәргә дә мөмкин. Шулай эшлим дә инде мин, чөнки артист халкы шулай бит инде ул. Менә сез әйтеп киттегез бит инде, нәселдән килгән. Минем әнием шундый. Минем әтиемнең әтисе шундый булган гомергә. Чөнки мин хәрәкәттә бәрәкәт дип яшим. Мин һәр вакыт хәрәкәттә, мин бер вакытта да тик тормыйм. Бәлки диванга ятып, сериаллар карап, пирожныйлардан ашап ятсам, бер эштә эшләмичә, бәлки мин дә тазарып, юанайып, калынайып китәр идем.
Ләкин мин һәрвакыт эштә. Атна сайын авылга кайтабыз. Атна сайын менә хәзер әти белән әни нигезен суытмыйбыз дип тырышабыз. Әти әниләр мәрхүм булдылар инде. Бәрәңгесендә утыртабыз, шигендерендә утыртабыз, кишерендә утыртабыз. Бакалыга кайтып, кем су сибә? Үзебез кайтабыз инде, атна сайын кайтып, сулар сибеп, тырышабыз яшәргә. Аннан соң минем фәниремнең әнисе исән әле, аңа инде хәзер 87 яшь. Анда да хуҗалык бар. Сәламнәр әйти. Исән сау булсын. Бик матур гаиләгә сөенеп кенә яшәсен әнисе, фәнирнең шулай. Хәрәкәттә бәрәкәт, бер вакытта да туктап калмаска кирәк. Хәтта инде мин спорт белән шөгыльләнәм, фитнес клубларга йөрим дип әйтәлмим. Минем вакытым юк. Чөнки менә театр эшлеклеләре берлегендә дә бик актив эш алып барабыз. Театрда да актив эш алып барабыз. Гөлназ, булдыра алмаган эшең бармы? Менә булдыра алмыйм мин ансын. 30 елга якын вакыт эчендә бер генә образдан да баш тартмаганмын икән мин. Тырышлык. Барысы да ул талант ярты 50% булса, тырышлык 50%. Тырышкан ташка кадак капкан. Син гөр көчле була аласыңмы, әллә көчсез шакларыңда буламы? Көчсез шагың кайсы вакыт? Беләсезме, мине рәнҗеткән вакытта мин бик көчсезмен. Гаделсезлек күрсәм мин бик көчсезмен. Беренче мизгилендә. Гаделсезлекне күрсәм, миңа карата булган дөрес түгел ниндидер мөнәсәбәтне күрсәм, мин элек өйгә кайтып елый торган идем. Фәниремне кочаклап, баламны кочаклап елый торган идем. Аннан соң ул еллар үтә кеше ничектер күнегә торгандыр. Мин аңлап алдым шул нәрсәне. Бер вакытта да төшенкелеккә бирелергә ярамый. Бер вакытта да көрәштән баш тартырга ярамый. Әгәр дә кеше сиңа начар мөнәсәбәттә икән, син үзеңнең яхшы икәнеңне исбат итәргә тиешсең. Әгәр дә ниндидер эшең килеп чыкмый икән, син аны җиренә җиткереп, максат куеп, син аны тырыштырырга тиешсең. Шул вакытта гына кеше һәр вакыт үсештә була, шул вакытта гына кеше балкып тора һәм ул бәхетле була. Хәтерләтеп дулкын уйнауларын, уйный минем якты хыялларым, мәхәббәтем, дәртем, идеалларым, күпер булыр барыр юлымда, кошлар сайрый яшьлек вакларда, яшәр матурлыгы турында. Гөлназ, язмышыңда нәрсә үзгәртер идең син? Бер нәрсәне дә үзгәртмәс идем. Тормыш иптәшемне дә нәкъ аны сайлар идем. Туган төбәгемне үзгәртмәс идем. Туган ягымны үзгәртмәс идем. Туган коллективымны үзгәртмәс идем. Ничә ел гомерем, 28 ел гомерем шушы коллективта үтте. Ничек бар шулай калдырыр идем. Чөнки Худайга мин шул тиклем рәхмәтлемен. Ул миңа шатлыгын да күп бирде, сынауларын да күп бирде. Һәм шул сынауларны үтеп чыгарга, һәм шул шатлык, куанычларны күтәрердәй көч бирде миңа. Киләчәктә дә Ходай Тәгаләгә таянып, тормышымны матур иттереп үтәрмен дип уйлыйм. Менә шундый ул Гөлназ Мөхәммәдиева дияр идем. Күп очрактагы бу җавапларны сез аның хакында язылган матбугат битләреннән укып беләсез. Ул уйнаган рольләр аша беләсез. Эштән бер ягыңны да аша алмадым кебек. Күптән булган хыялым иде сине чакырырга, әңгәмә корырга синең белән Гөлназ. Әле алда бик күп бихисап очрашулар көтеп торсын. Мин синең язмышыңны сөйләгәннәреңнән хәтерләп, яңадан бер үткәреп, төзүче язмышы белән бер рәткә куяр идем дә. Төзүчеләр гаять күп катлы йорт төзиләр. Манзаралар тудыралар, күкләргә күтәрәләр. Һәм инде матур бизәлешләр булдыралар. Синең язмышыңда шундый, ләкин барыбызныкы да язмышыбызны һәр сәгать минутында төзибез. Төзүче ниндидер сәгать аралыгында хезмәт өлеше кертә. Синең төзегән йортың гаять катлы, бүлмә, эче якты, кояш,
Күңел ишекләрең сәхнәләр аша тамашачыларыбызга, телевизор караучыларыбызга ачык. Үзең шул кадәрле шат күңелле, чырайың якты, шундый кешесең, балкып торасың. Түземлеккә, сабырлыкка өйрәтә торган рольләрең дә халыкка кирәк. Көлдереп ала торганнары да, елата, җырлата торганнарың да. Һәм әле әйтеп китәргә кирәк, без Гөлназны яратабыз, зәңгәр экраннар аша алып баручы буларак та. Киләчәгең сиңа ягымлы, якты, елмаеп торсын иде. Нәкъ бүгенге язмышыңдай, Гөлназ, үзең әйтмешли, үзгәртәсе килми синдә булган бу матурлыкларны. Сорауларым да инде, борчуларым да фақат телевизор караучыларыбызның сысыннарын басар өчен генә булды. Безнең кәефләр шундый, бүген хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Әйткәннәр бит, ниндидер таныш булмаган кешегә карап елмаеп үтсәң, кәефең күтәрелә дигәннәр. Ә минеке икеләтә, миңа шул кадәрле таныш кеше каршымда. Таныш булмаганнары сез дип шулай ук әйтә алмыйм. Үзегез ераксыз, үзегез якынсыз. Елмаю турында сүз алып барганда, әле зәңгәр экраннар янында берничә генә йөздә елмаю йөгергән булса да, димәк без Гөлназ белән сезне кәефле итә алдык дип шанасы килә. Сәлам телеканалы дулкыннарында яңалардан күрешкәнгә кадәр, ләкин игътибар әйтеп үтәсебез бар. Менә мондый матур очрашулар арасында сездән килгән хатлар укылып, туган көннәр, юбилей, тантаналы бәйрәмнәр уңаеннан җырлар да яңгырата алабыз. Теләкләр дә сезгә ирештерә алабыз. Языгыз, мөрәҗәгать итегез, игътибарлы булыгыз. Зәңгәр экраннарда адресларыбыз әлдән-әле пәйдә була тора. Очрашканга кадәр.